Сәлем, дуслар! Хәлләрегез ничек? Без инде һәр вакыт сезгә, дуслар, уңайлыклар тудырырга тырышабыз. Шуңа күрә менә бүген сезгә бик яхшы яңалыгыбыз бар. Безнең официаль төркемебездә билет алу мөмкинлеге булдырылды. Менә, дуслар, күрәсезме, монда бар шундый язылып куелган җир «Купить билет» дип. Шунда басасыз, һәм шул мизгелдә сез концерт залын күрә аласыз. Менә үзегезгә уңайлы урынына шулай басып, сайлап, аның бәясе дә монда күренеп тора. Нинди уңайлыгы бар? Шушыннан турыдан-туры алсагыз билетларны, сез бернинди өстәмә процентларсыз билетларны алу мөмкинлеге туа. Шуңа күрә кулланыгыз рәхәтләнеп, дуслар, уңайлы булсын. Безнең официаль ВКонтакте төркемебездә һәм уразов.ру сайтында бу билетларны сез ала аласыз. Концертларда очрашканга кадәр рәхмәт!